بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Küpten tügül bu yana tercümeni takdim ütü kişisi oldu. Vekaletli vekilde, vekilçilikte. Bu birinci tercüme tügül. Onu tercüme müftiyi, Tatarstan müftiyi etti. Bundan aldım 6 tercüme bulgan Tatar tiline. Onlar bilen de faydalanganlar elbette bunu tercüme ettiğinde. Halidov so'nggi vaqtda oldindan bir necha yil u Peterburgdan qaytib tercüme etganlik Qur'onni Tatar tiline uzoq turmadi, vafot bo'ldi. Üz işin tamamlab tercümeni işlep bitirip. Ondan bizning Rus tiline tercüme etuvchilarimiz Moskovda Rus tiline tercüme etti Osmanovni hatırlaysiz, o Dağıstan kişisi. O Darginlardan. Darginlar Dağıstan'da en so'nggi bulup Müslüman dinini kabul etken halk. Onlar uzak meclisi bulganlar. Вот ул tercüme, Османның терцемесі, по-моему, хороший, удачный перевод с комментариями и все прочее. Ondan Шарипов, Урал, хатыны Рәйсә белән, Шарипова Рәйсә, аны азатлыкны тыңлаган булсагыз, на морально-этические темы она выступала. Вот они перевели, тоже свой перевод сделали, хороший. Конечно, все равно это выше, чем там Крачковский. Крачковский это дословный перевод, понимаете? Не всегда, если, скажем, Коранда айтылган ягненок, это не означает, что это ягненки. Может, о ребенке каком-то. Потому что там иносказаний много. Поэтому знать надо реалии того времени, не просто, а того времени и той обстановки, который Коран пришел, так сказать, в вахи, озарение Пейгамбарызга. Так, о последнем переводе. Это огромный труд, куда вложено большой труд многих казанских специалистов, как религиозных, так и научных кругов, потому что перевод это научный перевод, там с комментариями. До этого я, кстати, там не сумел во время презентации сұрау беруге тілеген едім. Файдаланганнар ма, келіп жеткен ме, білелер ме бір тәржімені. Әлі Қазан ханлығы вақытында, Алтын Орда вақытында bir Tatar егеті Kur'an'ı tercüme etken bulgan. 18 yaşımda bu Kur'an-ı Şerif'ini tercüme etip bitirdim deyip arşivde tercümesi kalgan mı yok mu? Almazov cevap diyen kişi var idi. Bir direndireydi dinini de, folklorunu da, tarihini da, kızgançka doktor da tügül, kandidat da tügül, no, şul kadar tiren bilimli kişiydi. Belki şul tiren bilimi anar doktorlar bulurga da inek bilmegendir. Anarga ne deyeti bu? O cevap vaktinde Samarkand Üniversitesi'nde filologiya dersleri bireydi. Ben bir sessiya onlarda okudum.
Бик кызык кеше иде. Аннан Казанга, Казан университетына аспирантурага кайтып, шунда ятты. Общежитиеда тәрҗемәләр итеп. Вот аның сүзе буенча мин аңа ышанам, шул тәрҗемәне эшләгән. Ул тәрҗемә килеп җиткәнме, юкмы? Ул тәрҗемә ителгән хәзерге татар әдәби теленә түгел, Идел төркисенә, Кыпчак теленә. Ул тел Мишәр теленә, безнең Мишәр теленә якын. Анда әгәр укысагыз ул заманның әсәрләрен, иске татар телендә язган әсәрләрне, ул Мишәрләр яхшырак аңлар Казан халкына караганда. Даже Кол Шарифны укыгыз, ул да якынрак. Юк, мне уже Алтын Урда чорына. Юк, я тебе только битен тапкан. Вот шуны тапканнармы, юкмы дип сорарга теләгем бар иде. Анда кайсы бер чыгышлар ясалды, тәнкыйть итеп тә бу әсәрне танырлармы, Мисырда, Әл-Асқарда юкмы дип аңар яхшы гына җавап бирделәр. Татар ислам белгечләре гарәпләрдән калышмыйлар дип чыннан да. Вакытында Хаҗга баргач, 4 мәзһәб, 4 капкадан кергән Мәсҗид Әл-Харамга. Безнең Муса Бигиевме кимдер? Хаҗга баргач әйткән, бу ни хәл? Мәзһәбләргә бүленәбез, без барыбыз да мөселман. Нигә бүленеп кирәбез төрле капкадан? Шуннан соң бу нәрсә юкка чыга. Bütün mezhepler kaysı kafkadan geldi, niçin? Birge. Çünkü dürüstlüğün, hatalığın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüze bile kaysı dürüstlüğün anı Allah'ına bile. Kaysı intulusu. Şuna göre Allah'a ышану, табыну, ул нинди мәзһәптә булса, мана 4 мәзһәптә танылган 4 мәзһәптә. Аларны дөрес итеп табалар. Һәм алар чыннан да чын мөселманнар дип аларны хисаплыйлар һәр вакыт. Калган инде Allah özü bilsin. Менә шулай итеп тәрҗемә, бу тәрҗемәнең әһәмияте дин белән генә таныштыру түгел. Дин белән рус телендә дә барысы да таныша. Чөнки хәзер бик күп китаплар, әллә кайларда чыккан китаплар бар. Менә үзебезнең саф телдә чыгу, ул телне дин ягыннан да yüzleştirüge yerden itecek. Şuna göre Османов как-то сказал, ведь на всех языках Библия переводится, там, скажем, племя 100 человек, а то и меньше, переводится на этот язык. Вот, поэтому на каждый язык надо смысл Корана переводить. Также если христианство ведет в этом отношении более агрессивно, я скажу, политику, то мы хоть умеренно, но должны доводить на том языке, на каком говорят люди, хотя бы смысл. Но не ждите прямого перевода. Прямой перевод это иногда бывает тупиковый вариант. Я уже несколько лет говорю о том, что самое главное для татар, которых я называю булгарами, иметь свой Коран. Или иначе нужно превратиться в арабов, чтобы понимать так, как они понимают. А для этого необходимо очень серьезно заниматься. Это получается, весь татарский народ должен изучать арабский язык и потерять свою самобытность. А в Коране сказано, если бы твой Господь желал,
то он бы всех создал одним народом. Так прекратите разногласия, я ад людьми и джиннами наполню. Я вас создал разными и разместил по всей земле, чтобы одних другими проверять на верность исполнения закона. Это говорит Коран. Кроме того, в Коране, вот уважаемый Айдар очень хорошо сказал, что Айдар, да, что Айдар, да. Значит, что свыше 24 тысяч пророков было. И в Коране сказано, каждому народу посылался свой пророк. И не было ни одного пророка, который не владел бы языком своего народа. Это не случайные вещи. Почему? Потому что человек должен владеть своим родным языком настолько, чтобы понимать послание Всевышнего. Когда говорят, нет, но ведь в Коране не сказано, что нужно переводить на другие языки. Я говорю, читайте внимательно Коран. 6 сура, 19 стих. Коран не только для арабов, но а также тем, которых он достигнет. А что значит достигнет? Те, которые примут вероустав Корана и будут жить по этому вероуставу. Конечно, времена изменились. Вот говорили, Мухаммад последний пророк. То же самое сказано о Моисее, Мусе, что это печать пророков для иудеев. И сказано про Ису, сына Марьям, что это тоже последний пророк и печать пророков для тех, кто примет христианство. А сейчас другие времена, когда мы уже живем не по шариату, а по законам, которые дает нам парламент. Плохой он или хороший, это закон уже Российской Федерации. Это законы Англии, Франции и так далее. Это плод человеческой мысли. А почему это произошло? Я, так же как и многие другие, говорю, надо внимательно читать Коран. Там сказано, что названием всего, что существует, человека обучил сам Бог и подчинил ему все. Воинство небесное, говоря русским языком. Иблис не подчинился. И он сказал, вот ты не подчинился, как Иблис говорит, я, рожденный из огня, буду поклоняться человеку, который рожден из праха земного, из земной пыли. Ты ослушался меня, будешь испытывать их души и забирать с собой их в огонь ада. Но он из огня, и значит туда же и те души, которые он совратит. И ты сам вместе с ними погибнешь. В этом единобожие проявляется. Единый Бог, всевластный. Уважаемые коллеги, вы, наверное, знаете, что слово Аллах и Элохим – это семитского корня. И употребляются они во множественном числе. Элохим употребляется во множественном. Поэтому в Торе, а я уже больше 25 лет занимаюсь сравнительно сопоставительным изучением Торы, Нового Завета, Инджиль и Корана, там то в единственном числе Бог, то во множественном числе употребляется. И когда в Коране сказано, вы не спрашиваете меня, о чем говорит Верховное Собрание, я не могу вам сказать. Это говорит о том, что те, которые нас создали на этой земле и предначертали определенный путь развития, они прекрасно знают, что будет с нами, когда мы перейдем в иной мир. Они настолько уже развиты, что осведомлены обо всем. Поэтому для них ценен не каждый человек сам по себе, хотя он тоже ценен, но все вместе, все человечество в своей совокупности. Действительно, кто из нас может что-либо сделать в одиночку? Какое-то открытие совершить, да, а реализовать никто никогда. Повар сегодня великолепный, и все стол сделали, и все остальное. Но что, он это все сможет съесть? Он же делал это для нас с вами. И мы все коллектив. Вот это и есть совокупное человечество, но в разнообразии. И удивительно то, что почти 1500 лет тому назад Коран говорил об этом очень ясно и очень хорошо. Конечно, если кто желает жить по Корану, по вероуставу Корана, никто не возбраняет. Но знать родной язык
и через родной язык воспринимать то, что сказано здесь, это одно. А другое дело на других языках. Вот совершенно вы правы, что христианство распространяет свою веру, и они действительно когда-то были очень наступательны. Они потеряли сейчас этот пыл. Европа в лице папы, да, римского, говорит, Европа устала от Бога. Она не верует в Бога. Но сейчас появляются там колоссальное количество тех, которых называют мусульманами. А к мусульманам, согласно Корану, вот вы правильно сказали, относятся и иудеи, и христиане. Потому что все веруют в одного и того же Бога. Но каждому дан свой вероустав. Вот они уже составляют значительную часть Европы. Говорят, вот они скоро займут, они станут, так сказать, там доминирующие. Я говорю, никогда этого не будет, потому что они вынуждены жить по светским законам. Мне 10 лет довелось жить в Испании. Я преподавал там, жил, работал. И я видел, как через 2-3 поколения арабы, хотя и сохраняли некоторые традиции, но уже превращались в испанцев. И они говорили так, и говорят, «Soy español y nada más». Я испанец и больше ничего. Вот такие же процессы сегодня происходят и у нас с вами. Когда малые народы теряют свою идентичность, мы говорим. Формируются, вот сегодня мы об этом говорили, принципиально новые. Но не думаю, что это произойдет быстро. Поэтому Коран на родном языке – это тот самый пласт, духовный пласт, где должен функционировать родной язык. Иначе потеряет Татарстан и те, которые называют себя булгарами, потеряют свой родной Анадырь. Потеряют. Поэтому это очень важное, я считаю, сегодня мероприятие. Спасибо вам большое, что я имею возможность, и вам, который принес все-таки тяжелая книга, через всю Москву такой фолиант тащить. Большое спасибо. Я сегодня всем друзьям, когда мне Салих сказал, Сергей, говорит, надо обязательно поехать, потому что там Коран, я говорю, я обязательно поеду, потому что это великое деяние, которое произошло. Может быть, вы завтра, послезавтра осознаете величие того, что произошло. И дай Бог, чтобы не один был перевод, а много. Я, например, считаю, что самые удачные переводы Корана, они на английском языке. Испанский вообще читать не стоит. Они даже суры иногда путают. Ну, не владеете, я владею, поэтому могу сравнивать и говорю, что Коран, конечно, на английском, ну, они молодцы, они переводили уже, у них традиции очень хорошие. Это колонии. Да, конечно. Вот. Там Лоуренс аравийский великолепно знал. И арабский язык, и все. Я чрезвычайно горд тем, что это сегодня держу в руках. Спасибо вам большое. Bilen mena indi Osmanov turunda mena ikisi bilen de ul professorlar bilen min tanış. Çünkü 1992 yılda Mekke'de Haşkıluniyatı bilen barganda indi mena Punakhane'nin fayyasında kişileri bilen oturup mena bu temaga söyleşkenimiz var. Min Enes abi profesör Enes abi bilen tanış idim. Ol indi mena 2001 yılında vefat buldu. Çünkü ol Sankt-Peterburg'da indi mena Kınçıgış'ın institutunun filialı dışladı Leningrad'da. Anam da mena indi kısa vakitte kazandı. Yaşadı mena indi Kazan Üniversitesi'nde profesör buluvanda büyük İran bilimlerini tapşırdı mena studentlarga. Enes abi bilen biz yakın aralaşaydık. Ama lakin Enes abinin tercümesinde bir üzünçelik var. Üzünçelik indi spesifika, asabiriniz. Çünkü Enes abi min ayta min tercüme ettim der mena Tatar tiline, Tatar tilinde tercüme yok. Bulmaz da gerek miydi? Чем отличается tercüme от tefsir? Tercüme подстрочный перевод, сөзге сөз перевод санала. Tefsir mena indi tefsir Kur'an'ı tercüme eden kişi özünün sözlerini bizge anlarga jеңілірек bulsun için özlerinin sözlerini kirte. O tefsir diye. Anladık mı? Anlatıp bire. Da anlatıp bire bizge jеңілірек anlarga için. Çünkü gaziz kardeşlerim mena bizni
медреседе укыганда инде Фаритов хәзрәт менә инде Асадуллин безне гарәпчә укытты. Ул да әйтә менә без ди менә институт бетергәч Ливиягә бардык та гарәпчә сөйләшәбез ди. Безне кем дә аңламый ди. Чөнки менә һәрбер җирдә үзенең диалекты бар. Аңладыгызмы? Үзләре без сөйләшәбез гарәпләр безне аңламыйлар. Чөнки Коръән-и Кәрим написан на классическом арабском языке. Классический араб телендә кем дә сөйләшми араб илләрендә. Һәрбер авылда, һәрбер илдә үзләренең диалекты бар. Менә инде зур профессорга мине каршы төшмәсәң дә мәтәмәни сабый, әнә сабый син ник менә аны үзенчәлек нәрсә ул латин графикасында тәрҗемә иткән. Үзенчәлек шул. Мәтәмәни сабый бусын Коръәнне кем укыр? Бездә бит запрещено латин хәрефләре белән укырга. Миңа кулай ди. Кулай инде удобно дигән сүз. Чөнки ул инде менә Муса Җәлил дә бит муафид дәфтәрләрен латин хәрефендә язган бит. Муавицкие тетради написаны на латине. Шулай инде әнә сабыйдаш аңлатып бирә. Миңа кулайрак удобно ди латин графикасында. Мәтәм әнә сабый кемсең укыр? Шул инде менә безнең белән булды шул менә Нур Мөхәммәд Османовта. Ул да профессор, ул Шәрик Иран институтында Мәскәүдә менә элек инде Улица Жданова иде, Улица Жданова да эшләде. Аннан соң безнең белән менә инде ислам философы профессор Артур Сагадеев иде. Безнең белән бездә анда зур галимнар булды. Менә бөтен шул Сагадеев белән дә аралашайдык. Ул менә төрле темаларга сөйләшәйдек. Әмма ләкин менә аннан соң инде менә бу инде Равил Ахметшин менә инде сүзне бирде Камил хәзрәт Самиуллинга, ул инде Татарстан мөфтие. Бик күп сорауларга да миңа да мөмкинлек бирделәр чыгыш ясарганда. Рәхмәт үзләренә. Менә бу инде әлбәттә бу тарихи вакыйга, это историческое событие. Чөнки монда менә тәфсир кылына саф татар телендә. Теләгән кеше аңларга мөмкинлеге бар. Шунда менә бу инде бүләкне без инде рәхмәт укып алдык та инде шул менә инде вәкил рәисләренә дә Müfti Kamil Samigul'un Татарстан müftine çem bulgan rahmetlerimiz nukibus gelecekte de men aның nine ul üzegine tugul ul jitekçilik etken aның fenni yaktan da men Ahmet abi söyle buzdurup anda gene din galimleri gene tugul bit anda inde men Celal Hazretleri'nden dedi ol men inde kazı Tatarstan müftinin kazısı da andaydı. Barsa da çıkış yasadılar. Anda galimler idi. Anda ide mene müfti Albert Hazretleri idi. Anda Gozdumanın deputatları idi. Ul mene şu prezentasyada. Mene galimler idi. Bik eybetkene mene bik şundi üzümüş için kileşek zamanı için mene kileşen kirekli nerse. Şunu ukarga tırışıkız bilmem. Ul nide satıyla bulur mu yok mu? Bilmem. Bulay ilaşırlar belki. Çünkü Gaziskar Şerem Kur'an-ı Kerim satılmıyor. Ul böyle gidip birler. Har bir sözünüz bilen, sizin bilen aytgan sözünüzge bik de onun мәгънәсен тирән иттереп күрсәттегез. Biz аны sizin bilen kabul итәбез. Мин нәрсәдә туктамаклыйм. Бер кичкәлек кенә пример әйтмәклим. Бер вакытны biz Агдас абый Хусаинов, Бурганов, вот ул китаплар безнең философ, доктор философских наук, академик, ул китаплар чыгарадыр ия. Мен аларга ул чыгарыр өчен ярдәм итәдер ия. Бер вакытны бер җигет чабып килде дә миңа әйтә: "Ринат, ти нигә ди син ярдәм итәсең ди бу кешегә ди? Ул бит исламны ди әрли ди." Минем исем китте. Ничегенде Агдас абыйдан сорага, барып сорадым инде мен әйтәм: "Агдас абый, моны шулай сез язгансыз, что сез исламны әрлисез" дип. Бу миңа укоризны посмотрел, ощутим инде. Она миңа как-то неудобно даже стало. Вот, Ринат, ти. Бу итти надан кешенең сүзләре ди. Ул ди тирән иттереп укымаган ди минем ниләрне ди китабымны ди. Беләсеңме, ничек мин ди исламны әрлим ди. Ислам ди ул тәртипкә безне өйрәтә ди. Ул безне ылы кешене аларга куша ди. Әти әнине ташламаска куша ди. Аракы эчәргә кушмый ди. Укырга куша ди. Ничек мин ди исламны
әрлим ди. Мин ди әрлим ди надан имамнарны ди. Кайсылары ди 200 ди. Әйтә белмиләр ди. Шигыс ясамак ди. Вот шундый агда саманың fikri buldu. Hani bu Мине kitaplarda. көткән анырга фикерләр бу. 2 сәгать утырып мин Әйтмәдеме? Ничек инде әрлим, үземнең бабам мулла иде бит. Шулай әйтте. Юк, әйтмәгән. Дегән вот Аның мулла иде бабам. Беләсез, маманы безнең ислам дөрестәндә ул шиксез безнең көчле безгә Аллаһ Тәгалә җибәргән пәйгамбәр аркылы бу Коръәнне. Ул безнең анда тарих та бар, конституция да бар и наука бар анда. Беләсезме, кайсы берсе ул Коръәнне карыйлар как ритуальный часть кына. Кümдән укыдың, Аллаһ әкбәр киттең дисең. Анда наука турында күпме язылган. Безнең Ризаддин Фәхреддин, анарсан туган телебезгә күчербез, мин әзгә күтәк. Ризаддин Фәхреддин bir zamanda bir fikir çıkardı yüzden gazetinde. Ул Андалузияны карады. Ничек бу процветающий, ama bu hükümet тиз таралды. Тиз таралды. Оказывается, bu башлыклар, алар фантазиями жили. Алар кешене рәтләгәннәр эшләргә. Производство язамаганнар, итмәгәннәр, и шундан халык эшләй белмәгән, итмәгән дә, и бу тиз бу процветающая сторона дибез инде югалган. Исламда безнең бит ничек әйткән? Укырга кушкан. Белем алырга кушкан. Белем алырга кушкан. Белемдән безнең халык та үсә. Патша вакытында мин укыдым энциклопедию СССРны. Кая язылган, что безнең татар халкы иң укыган халык империядә. Иң укыган халык ул урыс кешеләр язалар. Әмма алар балалар укый белгән, яза белгән. Чья это заслуга, опять-таки? Ул заслуга имамнарныкы. Безнең телебез, безнең динебез 1000 еллап бергә калганнар. 1000 еллап кадәр булганнар. 1000 еллап барганнар. Бер-берсенә авыр вакытта ярдәм иткәннәр. Шуның өчен безнең телебез сакланып калды, безнең динебез сакланып калды. Безнең имамнар балаларны укыттылар, аларның сәбикәләрне, кызларны укыттылар. Петр I указ чыгарды. Ислам халкын технические вузы не принимать. Аны беләсездер инде бөтенегез. Алар курканнар безнең халыктан. Безнең халыкны терткәннәр, типкәннәр, әлләсен эшләмәгәннәр, без тиге яфрак, куак үсә бит. Нинди бәреп чыга, асфальтны, бетон барча. Без шундый халык, без бар искәмәнәбез. Безнең балалар образованиелар, высшие учебные заведения укылар. Безнең академиков у нас просто множество. А докторов медицинских наук, но просто белмим инде. Мин качан 2000 году бу күрдем, ама что Мәскәүдә генә, Мәскәү мин белгән, ама 80 докторов медицинских наук я был горд своим народом. Беләсезме, бөтен төштә кая булса бар безнең халык укыган халык. Ул хәзер дә укый, тырыша. Сез үзегез үз балаларыгызны тырышасыз укытырга. Шуның өчен безнең укыган халык, без не имеем права безнең халыкны югалтырга. Безгә безнең бабайларыбыз, әтиләребез безнең туган телебезне безгә китереп бирделәр. 1000 еллап бумдан бумга үстереп укытырбызны, безнең культурабызны, безнең традицияларыбызны безгә бирделәр, сезгә бирделәр. Без аны хәзер югалтсак, безнең будущее поколение нәрсә безгә әйтерләр? Паразитлар дип безгә әйтерләр. Монда чәй эчеп утыралар, матур сүзләр сөйлиләр, телне
культураны, традицияларны югалттылар, халыкны югалттылар. Шулай дип әйтерләр. Шуның өчен кадерле диңгәрдәшләребез, без инде 1997 елда профессор Ахтамзян Абдулхан Абдрахманович, Агдас Абый Бурганов создали общество, татарское общество академической науки. Содействие. Они собрали всех ученых. Это Рашид Суняев, величайший ученый, астрофизик Германия. У него 3 института. Он возглавляет 3 института татар кешесе. Битен кешеләр, безнең татар кешеләре күпме алар? Күп. Кашан безнең беренче мәртәбә җыелыш булды Казанда, нас собрали в 2007 году. Да, было бөтен научный, бөтен дөньядан, Кытайдан, неден, Япониядән итләр, когда Синяев вышел, әйтте. Кстати, чиксез матур татарча сөйли. Балалары да татарча матур сөйли. Это он был поражен, что безнең татар халыгы арасында шул кадәр күп ученый. Он был просто поражен. Менә бу Шлимесен общество. Бүгенге көндә кадрлы диңгәрдәшләр без преобразовали бу общество нәзендә. Без его осадык аны как татарский центр содействия развитию академической науки. То есть без опять-таки керттек Ниматуллиннарны керттек, Утямышларны керттек, арсын безнең Сибатуллин, вот ваш тоже самый тибезин сөйләүче тоже меда кирде монда. Без сайлап алдык Утямышны академияны председателем, мен инде являюсь исполнительным директором анда. Менә рәхмәт, һичшиксез рәхмәтне әйтәсем килә. Хайдар әфәндегә, Әхмәт Галибовка. Чөнки менә без кемне күрәбез? Исламны алга әттерүчеләр. Менә шушы 2 кеше. Менә мине Мәскәүгә килгәчтен, 2000 килдем инде алдарак эшләдем. 2005 елда тут же нигә Совет муфтига шалтыраттым. Мен әйтәм, мин күрмим, безнең менә ислам әттерүче алга, менә шушы күренекле кешеләрне күрмим. Нишләпсең шулай? Почему нету при Совете муфтиев нету отдела по работе с учеными? Есть там. Мне Талипов сказал. Талипов был, помните, он газету выпускал. Не, Талипов фамилия. Саид, по-моему, как-то его звали. Рафис? Нет, Талип, узбек был он. Талип Сарамсакович. Талип Сарамсакович, да. Я ему, говорю, ну этим вопросом занимается Талип Сарамсакович. Я ему звоню, я говорю, скажите, пожалуйста, есть у вас вот такой вот отдел, который занимается, где объединяет наших педагогов, ученых, там докторов наук, говорят, 80 человек здесь, это самое, историков и так далее. Барма шунды, курясым киля, борасым киля, уже тугаракка на это заседание метям. Есть. А я говорю, кто входит в него, когда проходит? Он ничего толком мне не смог сказать. Я его пытала прям буквально как партизана, он так мне ничего не сказал. И Фарид Асадуль мне ничего не смогли сказать. Я теперь, когда ушла до 2004 году Татарский дом Асадулаева, там пытаюсь понять, кто там есть. Ну вот, когда Рената Ханда сказала о том, что Агдас Хусаинович, что имамлар, вот шундай имамлар, ол миңа килеп, мен аның бит китапларында ислам хурды ул. Мен айтам, Агдас Хусаинович, он при мәртәбә не один раз ко мне приезжал, и по 3 часа у меня сидел, и я вот ему целую лекцию читала по поводу того, что в чем он ошибается. Мен айтам, Агдас Хусаинович, от утра я айтам миңа, вот ислам безнең халыкны артка тарта, ул бит ислам белән шулай бит, ислам бит белән шулай бит. Мен айтам, тыгдым там, и бирәм анарга яхшылап бит. Мен айтам, Агдас Хусаинович, син белән уже 90 яшьлеккә җиткәнсең дидем. Ник син шуны аңламысың, син үзеңне философ дип әйтәсең. Ник син исламны укып, син китапны ачканың юк мәйтәм.
Kitapni kiranni ochganim yo'q. Bir tilda, rus tilidami, tatar tilidami, arab tilidami sen ochganing aytam yo'q. İslam turunda aytam, sen ko'p so'raysan, hurlisan, bütün kitaplarında aytam, İslam turunda hurli, mene ko'ra. Shundan so'ng aytam, sen nega imomlarga qaraysan? İmam bit ul İslam tug'il. İmamlar alar tirlisha bor. Bizning bütün bilimli imamlardan bittasi 20-chi yillarda, 30-chi yillarda bitirib kesin bitirdilar bet. Bitirsin. Kim qo'yan chiqsin hozir, shunni bizning imomlar qo'yan chiqsin. Sen meni o'landa, bu imom kim senga qopashalusin? Пожалуйста, shiq, bizni o'rat. Mana bit Haydar abi, shiqada bizni o'rata. Mana sen de shulay bir yoqdan o'tirasan da bizni o'ratirsan kiranga. Kim senga qamashilay? Tig'di da ayedi shulay deb. Mana shu aytdim, bizga missionerlar yetmaydi. Mana bu kitap shigaru ayet, Kur'an tafsiri. Bu огромный труд. Естественно, столько перелопачено, столько тәрҗемәләрдән иткән. Это академический действительно труд. Мин укыдым аны. Ну, конечно, бөтенләй укымадым әле, но теге менә шу постоянно кертеп ниләре, менә бу даже җигрәк мин моны укыйм. Чөнки беләм инде мәгънәсен сразу же аңлыйсың, анда вот разжевывается. Нәрсә әйтәсем килгән иде сейчас крем турында. Да, вот они ушли в духовное управление мусульман вот сюда, вот в эту разработку, в академическую науку. Но в Татарстане катастрофическое положение. Там массовое пьянство, массовая алкоголизация, массовая наркомания. Хуалак онда вообще исламдан шитәшкән. Онда мәчетләр җитми. Онда мин очрашам җитәкчеләр белән, с главами. Шәһәрнең главы. Нигә безгә тан мәчет? Менә бит бер мәчет бар, җитәр. Bir pişmaktan ikinci pişmakka 6 kilometre. Kim Kortay'dan kiliş, kim koya varsın, tiyinde 6 kilometre'den indi baba, indi evi. Yaşlarda bir kimde tartışıyor yok İslam'da. Tuğarekler yok, tiyisi yok, mektepteşler yok. Benim de İbrahim var idi. Tıkladı beni, senin adı klaslarga kirtirgen, mekteplerge kirtirgen, senin bolalarla söyleştirgen gerek seni. Şu söyleşip buldu, onu düşürdüler. Менә шулай иттереп, все-таки мин добилась, что икенче мәчетне ачтылар. Но бит ул икенче тоже эс. Менә шушы зур шәһәргә, когда син тиендә 6 километр, монда кирәк һәр 1 километрда бер мәчет кирәк. Менә шуны аңлап бетермиләр. Чөнки менә мухтасиб бит. Мухтасиб бик яхшы матур гына итеп утыра ул. Бөтен акчасы анарга килә. Әле янарга тиендә килергә, монда килергә акчасы, отвечать итәргә монда нәрсә, это же ответственность, это большая организационная работа. Син күп ач. Менә шундый хәл, поэтому менә шушы китап бар, но духовное управление мусульман эшне эшләп бетерми. Вот, Юлдус Халиуллина очень уважаю, он прекрасно говорит. Вообще-то это редкий тоже фактически наш ученый, постоянно участвует, почему его я сегодня не вижу, не знаю. Но вот поддерживаю вас, которые выступали. Татар телендә, ул үзе, гарәпләр не могут сказать, татар телендә дөрес чыгарылганмы монда, или чыгарылмаганмы. Они ничего не могут дать оценку этой книги. И чтобы одобрила там Саудовская Аравия или кто-то одобрил эту книгу. Одобрить ее только могут наши татарские ученые. Вот и все. Тел бетсә, дин бетә. Дин бетсә, тел бетә. Бездә шундый хәл. Минемчә. Шуңа күрә бүген Коръән тәфсире татарча язылып чыккан, ул бик зур хәл. Үзе безнең телдә. Әмма ләкин мин белмим, аңлый торган телдә язылганмы, аңламый торганмы. Менә без монда сөйләшеп утырабыз, яшьләребезне дә беләбез, әйме? Гади татар телендә дә бик әйбәт сөйләшә алмыйлар. А китап ни өчен языла? Китап укыр өчен языла. Вот. Бу Коръәнне шулай татар телендә язылып чыкканы, ул бер нигез, основа. Шул нигез астыннан башка китаплар язылып чыгарга тиеш. Нинди китаплар? Яшьләрне тартаткан китаплар. Biz менә китапны укырга кирәк, кем укырга кирәк?
Менә хәзер абыйлар китә, без кем килә? Ярый Искәндәр бар, молодец. Тагын кем килә? Килүчеләр әз юк. Без аларны әзерләргә кирәк. Дин ягында әзерләгәндә без яшьләрне анализ кылып, аларның теләкләрен, нәрсә уйларын белеп, шуларга дин ягыннан әкертен генә интересный булып, кызыгып килешен biz шул ягын карарга тиеш. Аларны кызыктырырга, ничек аларны кызыктырып, шуңа күрә Коръән өстенә күп билеки аларны кызыктыра торган китаплар чыгарырга кирәк. Һәрбер кеше бит Коръәнне алып укымый. Менә үзебездә бит менә миндә дә бер 3-4 Коръән бар, менә чынлап әйтәм, Мин көн сайын елына бер мәртә барган булсам, кирәк вакытта ачкан булсам, шулай, мин үзем намаз укыйм югыйсә. Яшьләрне тартырга кирәк. Бу бер ягы. Икенче ягы менә интеллектуаль ягын дип әйттем менә. Шул яктан, фәлсәфә ягыннан, менә без әйтәбез Коръән дибез, Әмма ләкин ислам фәлсәфәсе бар бит. Бик уже студент яшенә кергән малайларга ул ягыда безгә дә ул ягы бик әйбәт булыр. Алар шул китаплар чыкмый. Безгә шул ягы кирәк. Безгә кызыктырырга кирәк яшьләрне. Яшьләрне менә китапны укырга кирәк. Менә шул ягын уйланырга кирәк һәм шуны тотырга кирәк. Китап чыгуы мин бик кызыксындым. Хәзер уйлыйм инде аны кайда алырга кирәк. Мәчеттә саталар дип уйлыйм. Шулай, ул минем беренче хыялым бу китап турында ишеткән. Инде менә тел мөнәсәбәте инде ул бик безнең начар хәлдә, без үзебез беләбез. Бай чакта үзебез дә чит телдә сөйләшә башлыйбыз үз арабызда. Ул бигрәк тә инде килешми дисәң инде, ул да бәлки дөрес түгел, чөнки шулай килеп чыкты дәрәгә ярый. Ләкин ул үзебезнең гаебебез бар. Икенче яктан карасак, шулай безнең дәүләттә сәясәт алып барыла. Аны ачык аңларга, белергә, күрергә кирәк. Аны аңламыйча без бер нәрсә дә эшли алмыйбыз. Чөнки безне теге җигеп, кайсы якка телиләр, шул якка боралар. Истән. Аны ничектер үзгәртергә кирәк. Тирәнрәк аңлатырга шулай. Менә бүген китсә яхшы, көрән тәрҗемәнең нәфәләре мин шуңа әйтергә әйтте миндә бик каты мин ул җышта идем. Әлхәмдулилlah, миңа бер сәк калды инде инсәгәтергә инде айыбым, что шундый көрәнне Ахмад Абу это исторически это и шундый әз халык иде. По идее, это мероприятие должно было освещаться не только ТНВ-да, а во многих каналах. Будет инде безнең дин белән генә түгел, бу безнең телебездә. Без әйтәбез инде. Лан вакытта нәрсә, дөньяның лан вакытта, дөньяның ямы, ашның тәме кала. Шунардан безгә миңа шул берсәк инде айып иде, Казаннан килеп, монда Мәскәү шәһәрендә столицада специально алдылар, что это всероссийского значения, не только республиканского, что безнең татарларның гына, а это, Россия да. Россия это без икенче государство образующий народ, по идее, без имеем право свои такие мероприятия ацыграк, күбрәк просветить, күбрәк яшьләр күрсеннәр, күбрәк интерпалда мин күрмәдем анда, күбрәк безнең яшьләрне кайсылары айталар видеоблогерлар дип, чтобы аларга довести, чтобы алар күбрәк ишетсеннәр. По идее, анда күп иде кешеләр кайсылары дин ягыннан күбесе. Дин ягыннан инде аны инде күп кирәкми, дин ягында ул инде була үзе дә, намазын да укый, Коръәнне дә безгә кирәк, үзгә кайсыларыбыз берсәк диннән ерактарак басканнар, яшьләребез. Шуларны тартыр өчен, шулардан безгә кирәк более не то, что там более агрессивный. Он яхшы эштә, это агрессивность, это нету агрессии. Это значит, алхамдулилlah, это наоборот, бәрәкәт булыр. Из-за этого вот бу телдә, безнең татар телендә мин менә 10 ел мәцәткәрим. Тарихи мәчетендә, безнең проспект Мирада мин дә шулай дисә хәзер намазны укыганда, Коръәнне укыганда укыйм гарәпчә, думаю на русском,
Ну, думаю, по идее, мы так уйдем, шалайнды. Мы перевожу краны на русский, и она татарцы воспринимаю. Вот тут меня, мы пока кран yüzüme киля, меня üç период. Гарапша кран оким, кран каримне, урышага магнасин, и татар кеше deyip anlayayım nerse ekeni, de себе довожу. Вот из-за этого, это bu bizim kitap Kur'an-ı Kerim tarifi yok, gitmedi. Каждый meclise kirgende, ben görmeyeyim. Tatar tercümesi es görenler. Rusça көрем, даже Üzbekçe, Tajikçe kübürek көрем. Переводlarını. Şunlardan bizge gerek kübürek, чтоб bizimizge mina не три в одном, а mina Garapçadan Tatar tiline sıralı kütserge, чтоб onlarga deyip, şunlardan, elhamdülillah bu kitap bizge bik yok zor, потому что min Kur'an Kerim artıman indi не только dinimi, tilimi de kübürek bilerek ettim. Şoсы yakşı. Олараны шляганнар, да, вот. Значит, Шумар, конечно, огромный труд. Біз да, может быть, Оларға Жилышев какое-то письмо напишем, поблагодарим. И мне кажется, меня бүгін біздің просто яшілер хадыр театрда, біздің активистлар. Значит, может быть, какой-то итог подвести, да яшілер прям тағын шурашыргай, да? Вот, может быть, так тогда, да? У нас енді шо значит, ағда собыға яқшы вечер памяти провели, значит, бек яқшы, значит, все-таки біз тоже Жакулькши безда выступал, и он был все-таки ведь, как бы у него свое видение, он ведь был защитник татарского языка, да, ағда Сава Шумар, безаңар рахматли. Ну, что касается бездің штабның, значит, да, бездің какой-то политика бар еді, политика бездің біз Кукши еді, біздің 20 туған күн болды штабның, 22 ел, Кукшины біз уже зоттық енді, и Кукши бізге как в назидание, в наследство шел татар тілін соқлагыз, послевоенное движение, да, которое создалось. Мы не единственные, мы одни из татарских общин, одни из, подчеркиваю, то, что біз татар тілін соқларға, татар, значит, бұрынғы гадәтлерін соқларға, фольклор соқларға, шуды біздің главный мақсат шундай бар еді, да. Шуңар енді бізге, например, мында енді Кукши көбірек менен білә, что тарихта все-таки татар тілі соқлау үшін дин зур роль сыграла, да, я считаю, вот. Поэтому біз, конечно, мы не видим сохранения татарского языка без ислама. Шуңар енді біздің бірінші намаз жігітлерді біз стараемся, значит, как-то это. А что касается біздің методика, вот негодер, он прям прикши қолданал, и критики много. Біздің методика сохранения татарского языка, мы видим все-таки внушение, тренинги, значит, вот такой вот работы с яшер. Внушение, тренинг, это не Кашпировский, это не гипноз. Но без сөйләшергә тиеш жараттырга тиеш, сеңдергә тиеш аны, да. Ул кирәклеген белдергә тиеш, для каждого возраста, да. Шуны кузгатып нитергә инде, да. Что касается значит, Юлдусовой Халиуллин благотишки был, да. Но аның белән безнең назначенная встреча, ул не только, значит, сравнение, ул безнең бит әле бар борынгы гадәтләр, уклад, кием салым, ошо, бүтін нәрсені алсаң, и вот все-таки еврейское государство, инде олардан күп нәрсә үрнәк алырга чагыштырып була, мне кажется. Вот шундай сравнительной форме их история, безнең примерно бір население, около 10 миллионов, и их, и нас, да. У них сложный тарих, безнең да сложный тарих, но вот где-то сравнительно шундай без куптяне де шундай киш Илдусабы безге әзерлей шундай на эту тему инде, да, вот как-то олардан реально пинде, чтобы все это сохранить. Вот, шуңар шундай безнең методика бар, хәзер впереди перепись населения. Без яшәргә обращаемся, олыгыз бер 10 кеше вокруг. Племянник значит, күршеләр сөйләшегез алар белән. Сөйләшегез не просто сөйләшегез, а син бит татар, безнең тарихны, ул әйтә, мин татарча белмим, миңа кирәкми. Ул әйтә, у меня совместный брак дия. Ул дия, минем дуслар урыслар дия. Ничек аңар нинди сүзләр табарга, чтобы ул перепись населения татар дип жазылсын, дуслары белән сөйләшсен, ничек аны итергә. Тоже ул такой не инде. Шундай эш без перепись населения буенча инде на будущий год бик значимо для нас инде вот. Что касается Халида Гумеровны, сезнең бу фикер, да, ул безнең тоже политикага керә. Вот я считаю, например, без штабта бүтән җирдә шундай пропаганда алып барабыз, что безгә кирәк в каждом квартале, в каждом микрорайоне безнең булырга тиеш площадка.
На этой площадке можно и Коран да изучать, и намаз да укырга, и, может быть, Аллахы да отырга, татарларга инде, да. Менә шундай площадкалар җитми безнең. Менә в каждом микрорайоне, вот по примеру Бутово, например, 5-комнатная квартира, да, вот, там и Коран они изучают, и Аллахы да утыралар, и, значит, хатын-кызлар отдельно. Это менә безгә зур, огромный мәчит, не в этом задача. Задача им нужны десятки тысяч. Менә без бит Мәскәүдә торабыз инде. Менә шундый микрорайоннарда булса, в шаговой доступности. Онда кеше җыелыр, татарча сөйләшер. Менә, конечно, в политику менә безнең ул тоже менә бу, значит, фикер безнең бар инде, вот. Шуңар, значит, без инде в завершении менә мин, как кажется, менә без хәзер разойдемся, әле башлар белән уйларбыз, үзебезчә сөйләшәбез дә. И аннан соң инде давайте менә без икенче кичне, мне бы хотелось менә мнение арабистов послушать еще, да? Вот, а что бы сказала Валерий Порхова, например, да, вот Рош пригласить, там, ребят пригласить, и яшьләрне чакырып, да, яшьләрне, вот все-таки молодое поколение, нужность, да, вот тоже оно ведь через тренинги. Менә шулар белән давайте без тагын Казаннарга рәхмәт әйтәйек, я предлагаю инде, как его поддержать, не поддержать. И яшьләр белән бу кичне тагын без уйлашып, может быть, в каком-то формате беседы, или как-то более им доступно, может быть, ничекме хәзрәт какой-то. Менә койбер хәзрәтләрдә яшьләр тыңлыйлар, койбер тыңламайлар, например, тоже здесь как-то не бар иде. Тагын бер кичне шундай мин предлагаю, все-таки бу серьезный нәрсә, значит, труд есть, бар хәзер нәрсә укырга бар да, без пригласим тоже менә әйтәм бит безнең белән аның белән бик яхшы отношениялар, Казанский муфтият белән, вот. Шулар инде вот шундай тагын бер без очрашып, уйлашып инде фикерләр алышып, тагын бер җыелыйк на эту тему инде. Elhamdülillah Rabbil Alemin ala ni'metil iman. Elhamdülillah Rabbil Alemin ala ni'metil İslam. Elhamdülillah Rabbil Alemin ala ni'metil Kur'an. Ya Rabbim yalnız özünün fazlın ve rahmetini mütitip. Olarak Mevlid ayının 19. kişisinde özünün fazla rahmetinde mine şundi yaxşı binada indi Rüstem Efendim Emaliyev tarafından, anın yem dersçiler tarafından uzdurulgan Mevlid meclisin ve kulli müsmin karcık. Ruhlanışta kuşat eyle, bakın Kur'an-ı Kerim'e var eyle. Bizge gelecek zamanlar mene şundi uçuruşlarda nasip eyle. Barakallahu lana fil Kur'an-ı Kerim bi rahmetike ya Rahman Rahim. Allah'ım.